Исәнсез, сез Яңа Гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Бүген бездә бик затлы кунак бар. Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Венера Ганиева бүген бездә кунакта булачак. Күзләремдә минем нурлар gibi сыман нурсыз калла кебек җырларында сүзләр әй сөйкелем синең хисең минем өчен әле һаман зәңгәр томан синең хисең зәңгәр томан Венера хатымны исәнмесез? Исәнмесез, Лилия. Бик шатмын сезне күрергә, бик зур дәрәҗә сезнең белән уралашырга. Шәхсән минем өчен әлеге чәчәк бәйләмен бүләк итүдән башлысы килә сезгә. Ой, рәхмәт. Искиткеч матур чәчәкләр яратам инде мин. Һәрбер хатын-кыз чәчәкләрне ярата инде, бигрәк матур. Бакча тутырып үстергәнегезне беләм үзегезнең дә. Ия. Аллага шөкер, яз җитте, бакчага чыктык. Чыктыгыз инде? Чыктым, әлбәттә инде ул роза төпләрен инде йомшартып чыктым. Чөнки мен чәчәкләр алар игътибарны ярата. Алар яратканга күрә, алар шулай күзләренең яратуларын белдерәләр, чәчәк аталар, хуш хисләр белән инде шатландыралар. Шуңа күрә яз җитте, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Исән кеше өчен матур вакытлар җитә дип дәваны шулай минем язны көтә иде. Шуннан да бик матур вакытлар. Табигать уяна, бүтән җиһан уяна. Ничек инде шатланмыйсың бу ел фасылына дип әйтим инде. Аллага шөкер. Менә аңлашыла инде бакча эшләренә әкренләп керешкәнсез. Тагын нәрсәләр белән мәшгуль Венера хатымны? Сез бит субханалла бик актив тормыш алып барасыз. Укытасыз, конкурсларда, жюрida эшлисез. Бик күп инде сезнең санап бетерә торган түгел, регалияларыгызны санап бетерә торган түгел, мактаулы исемнәрегезне, талантлы укучыларыгызны. Нәрсә белән янып киеп яшисез вакытта? Бүген мин эш белән мәшгуль. Казан дәүләт сәнгать мәдәният институтында үзем җитәкләгән кафедра, җырчылар әзерләү кафедрасы бит инде. Менә шунда көн сайын безнең Йолдызлар фабрикасы эшли. Әзерлибез инде киләчәктә сәнгатебезгә, мәдәниятебезгә хезмәт итәрлек шундый әйтик инде белгечләрне. Безнең кафедрада менә төрле эш юнәлештә безнең укыту бара бит инде. Бакалавриат, магистратура, ассистентура, стажировка. Һәр вакытта әйтәм, шундый яхшы диплом аласыз. Гомерлек шундый профессиялар иясе буласыз. Ул җырчы, укытучы, җитәкче, кадерен белегез, укыгыз, белемнәрне туплагыз дип мин бик катгый аларны шулай күзәтеп, укытып җитәклим инде. Менә шулай тормыш бара инде, Лилия. Сезнең менә хәзер җырчылар әзерләү кафедрасына елына ничә укучы алырга мөмкинлегегез бар? Менә былтыр беренче курска 40 студент без кабул иттек. Менә кызганыч әлбәттә бюджет урыннары безгә бик чамалы гына бирәләр. Гомумән инде бик әз бирәләр дип тә әйтәсем килә. Әз күпме Венера хатым? Менә 3 урын. Менә күз алдыгызга китерегез, былтыр менә 40 кеше керде укырга. Шуның өчесе берсе целевой юнәлеш белән инде, икесе инде бюджетта. Катнашкыч конкурс инде. Әйе, магистратурага да шулай, ассистентурага да шулай, укырга теләүчеләр күп. Абитуриентлар былтыр бер 60лап кеше булды микән инде гариза бирүчеләр. Ләкин аларның барысында алып булмый бит инде. Монда бит инде җырлау сәләте дә кирәк, нары ишетү сәләте дә кирәк инде. Бик кызганыч әлбәттә инде алып булмый бит барысында. 40 кеше арасында әлбәттә перспективалар бар, талантлылар бар, төрлесе бар инде. Менә шулардан инде без специалистлар ясарга, укытып чыгарга тырышабыз. Бер-ике күрүдә генә аңлап буламы, менә кемгә басым ясарга кирәген Венера хатымны? Әле ин тормыш тәҗрибәсе зур булгач, хәзер аны тану бик җиңелме сезгә? Мин беләсез нәрсәгә игътибар итәм.
тембрга. Миңа иң мөһиме ул тембр. Әгәр дә тембр булса, аны һәм инде иштү сәләте булса, җырлау дәрәҗәсе бик тыкый-такый гына булса да, мин менә андыйларны алырга тырышам, тәкъдим итәм, чөнки менә иң мөһиме бит җырчының ул тембр. Менә тембр белән җырчыны таныйлар. Менә Салаватны күрмичә дә, радиодан гына тыңласаң да, аны аңлыйсың. Салават җырлый. Зәйнәп, Хәния һәм башка бик күп җырчыларны тембрдан танып була. Шуңа күрә инде менә андыйларга мин игътибар итәм бик. Венера хатыным, менә 3 кенә бюджет бушлай урын бар дисез, име калганнар түләүле дисез. Түләүле урыннар күпме тора бүген? Түләүле урыннар менә очныйда ул 500 мең тирәсе. Очный заочныйда 40, 150 тирәсе. Заочныйда 80-нән 90 меңгә кадәр. Менә шундый хәл. Һәм заочныйга читтән торып уку, менә кулай күрәләр безнең хәзер шушы югары белемне аларга төбәкләрдән киләләр, чит төбәкләрдән дә киләләр һәм барыбер югары уку йортының дипломы күрәсең инде ул хәзер мөһим. Вазгыять шундый хәзер. Венера хатыным, менә шушы укып чыккан студентларның күпмесе хәзер профессия буенча эшли? Безнең кафедраны тамамлаган шәкертләребез, Аллага шөкер, безнең республикабызның бик абруйлы оешмаларында хәзер хезмәт итәләр. Ул җыр-бию ансамбле, дәүләт җыр-бию ансамбле, Бермәнчек ансамбле, Файз Рахманов ансамбле, аннары Казан филармониясында, мен Хорда бар буган. Әйе Деминдарова камера хорында, шулай ук һәм инде айрым шәхси эстрадада әйе бик күп җырчылар бит инде, Аллага шөкер, горурланабыз үзебезнең шәкертләребез белән. Барсы да аннары безнең бит инде, мин әйтеп киткәнемчә, дипломда бит инде безнең алар укытучы булып чыга. Һәм бик күпләре көллиятләрдә эшлиләр, һәм музыка мәктәпләрендә, музыка студияларында эшлиләр. Ул яктан безнең менә эш белән, Аллага шөкер, балалар эш эзләп йөрмиләр. Икмәге бар, кирәкле профессия, актуаль профессия дип әйтергә тиеш. Эшсез калмыйлар безнең балалар. Барысы да эш белән тәэмин ителә. Нинди сыйфатыгыз менә шәхсән минем күңелемә бик якын. Сез башка кешеләр күрә белмәгән, бәлки күрергә теләмәгән әйберләрне күрә беләсез укучыларыгыз да. Менә миңа интервьюга килгән иде Вадим Захаров, һәм ул әйткән иде, үзенең әле сезгә килеп эләккәнче анда бер курсны, беренче курста 2 тапкыр укыганын, гомумән инде менә суына башлавын иҗатка карата, һәм аннан соң сезнең кулга килеп эләккәч, менә хәзер субханалла Вадим Захаров гастроль туры белән рәхәтләнеп йөри, искиткеч матур җырлар, матур хитлар иҗатта. Һәм бер Вадим гына түгел, андый укучыларыгыз арасында бармы менә ниндидер бер тарих сезнең күңелегезгә бик нык кирип калган укучыгыз белән бәйле? Менә Вадимга килгәндә, дөрестән дә музыка көллиятендә бит анда беренче курста 2 мәртәбә укыган, шунда да алар аңламаганнар тавышының, шундай тембрының матурлыгын. Монда бит инде бераз гына көллияттәге укытучылар, әлбәттә, мин үзем дә көллияттә укыдым, музыка безнең Аухадиев исемендәге музыка көллиятендә. Анда әлбәттә бик җитди карыйлар менә фәннәрне үзләштерергә дип инде. Ә мин иң беренче урында барыбер мин тавышын тыңлыйм, җырчының, булачак җырчының тавышын. Фәннәрдән аны ярдәм итәргә дә була, ничектер аңларга да була. Ул бит татар баласы. Мин беренче курста укыганда көллияттә миндә 2-ләргә укыдым, чөнки мин татар мәктәбен бетергән идем. Һәм миңа анда философия фәннәре, анда
сальфежийлар мен қоя білем енді ол теория музыкаларны шул барыбір мен тырыштым. Ничектер бәлкім Вадим ол бәлкім йомшағырақ болғандыр еме. Мен көресің инде характерім арқасында үжетрек. Тырышырақ. Аннары бірінші курсны тамамлағанда менің әнем вафат болды. Һәм әнемнің ең зор тіләге еді. Менен ол бик тіләді инде жыршы болуымда. Һәм мен шонда өзіме сөз бердім тырышырға, оқырға. Һәм әнемнің тіләген тормышқа ашырға деп ике қоллап бүтін күшімні қойып мен оқуға бердім. Һәм қызыл диплом белән тамамладым мен күллиятны. Консерваторияға кірдім. Консерваторияда да анда бик қызық хәлләр булды бит әле мине. Миңа икеле куйдылар. Син ул тарихны беләсеңме әле, юкмы? Беләм. Мин әле беләсезме нәрсәне? Нәҗип Җиһанов сезне кире алып кереп, анда бик катлаулы булган сезнең гомумән консерваторияга керүегез. Менә шул кире Нәҗип Җиһанов кире алып кергән. Әз генә менә бу бит инде шул кадәр зур легендар шәхесләр, әз генә шул вакыттагы истәлекләр белән уртаклашыгыз әле безнең белән дә. Менә яшь бәләкәй Венера. Шандыр гына, ябык кына, кичкенә генә бит инде мин. Дөрестән дә ул минем өчен бик тарихи вакыйга булды инде. Менә икеле куйгач, мин инде шул кадәр күңелсез коридордан бара, минем каршыга Назип Гаеш килә. Ул мин аны күрдем анда ул утырган комиссия янында. Һәм минем белән сөйләшүне башлады. Нәрсә күңелсез мәйтәм, менә сезнең операдан мәйтәм Арины җырлаганым, мәйтәм алмадылар. Алтын чәч Арисын җырлаганым бит мәйтәм Назип Гаеш. Ничек инде алмадылар ди. Юк, синең бит тавышың бар. Менә Назип Гаеш ул шул кадәрле менә бу яктан аның интуициясе шундый көчле иде. Ул бит безнең опера театры өчен бик күп менә солистларның тормышын, аларның ул хәл иткән. Менә күпме безнең консерваторияны тамамлап, бөтен әйтегендә опера солистлары, Зилә Соңгатуллина, Клара Даминов, Сахабиев, Хайдар Бигишевлар, алар барысы да менә шул Назип Гаязович тәрбияләгән безнең җырчыларыбыз бит инде. Әлеге мизгилләрдә генераль партнерыбыз Омикрон клиникасына рәхмәтебезне әйтсәк тә урынлы булыр. Омикрон клиникасы сезгә тормышны барлык матур төсләрендә күрергә ярдәм итәчәк. Ышанычлы клиника заманча медицина җиһазлары. Күз күремендә алау бары тик 12990 сумга. Бик күп канәгать калган пациентлар. Омикрон клиникасы Казанда, Зинин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан. Siz bugün dünya күләм танылган әсәрләрне җырлыйсыз.
Катлаулы лирика колоратур сопрано партияларын башкарасыз. Риголеттада Джильда, Травиатада Виолетта, Царская невестада Марфа, Цивильский цирюльникта Розина рольләре. Россияның һәм Татарстанның халык артисты, 3 орден иясе, профессор, республиканың мактаулы остазы, Габдулла Тукай премиясе лауреаты, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты кафедрасы җитәкчесе. Үзебезнең татар композиторлары иҗат иткән Резидә Әхьярованың бөек шагыйребез Тукайга багышланган шагыйрь мәхәббәтендә Зәйтүнә роле, Рәшит Кәлимуллинның күк тавышында Гөлназ, Нәҗип Җиһановның алтын чәчендә алтын чәч рольләре. Зәңгәршәлдә Мәйсәрә ролен, хәтта мин хәтерлим аны телевизордан караганымны, Мәйсәрә ролендә уйнадыгыз узак еллар, театрда актриса итеп таныттыгыз үзегезне, һәм шулай ук әле сез эстрадада да бик уңышлы эшләп килгән артист. Менә шул кадәр бер караганда бөтенесе дә сәнгать, ләкин шул кадәр төрле һәм үзенчәлекле юллар бит алар, менә һәрберсендә сез шундый эталон булып эшли алдыгыз. Каян көч килде дә, иң мөһиме бит әле сез һәрберсендә уңышлы итеп эшләдегез, Барысы да искиткеч көчле рольләр, искиткеч көчле әсәрләр. Ничек өлгердегез дип сорыйсы килә? Беләсезме, монда мин үземнең остазларыма рәхмәт әйтәсем килә. Беренчедән, алар мине шушы киләчәк профессияма, алар мине аяк бастырдылар. Ул школа, ул мәктәп. Бик күп нәрсә укытучылардан тора, остаздан. Менә син әгәр дә дөрес сиңа школа бирсәләр, ул озын гомерле була. Мин бит классик җырчы. Мин бит операда җырларга дип инде хыялланып укыдым. Көллияттә мин башы фанатик идем инде консерваториядә. Нәкъ менә опера. Минем өчен опера беренче сәнгать. Ул иң югары баскычта торып тора, опера классик әсәрләр, классика. Каян килде ул Венера Хатунның хыял? Беләсезме, минем бит аның кәтлек популяр да булмагандыр ул. Әлбәттә, инде опера бит инде ул безнең халыкка ул чит бер жанр. Менә минем гомумән мин көллияткә кергәндә минем шундый кичкенә генә шундый йомшак үзе булгандыр инде, чиста тавыш булган инде. Шөгыльләнә торгач, мине менә тавышымның үзгәрүе гаҗәпләндерде бик каты. Синең менә гәүдәңдә ниндидер вибрация, ниндидер рәхәтлек хисләре ул өске ноталарны алгач, һәм мин моңа бик каты басым ясап укый башладым. Ария бирсәләр инде пластинкадан карап, шул техника, шул колоратура, стаккатларны үзем өйдә инде мәш килеп инде батареядан сугалар, күршеләр батареяга. Анда бит тавыш чыга, эстрада җырлаган кебек кенә түгел, анда бит резонаторлар, анда резонирует итәләр бит инде. Шундый сулыш аркасында ул тавыш, ул шундый зур булып яңгырый әле ул. Менә шул мәктәпне узгач, көллиятне, консерваторияны инде, опера театрында, прима бит инде чит илләргә ул вакытта без бик контрактлар белән җөрдек инде. Голландия, Бельгия, Франция, анда Португалияларда мин санап китсәм инде ул дөрестән дә мин шу опера сәнгате белән бик күп илләрдә
Чыгыш ясадым. ijod etdim, chiqish yasadim, operalarda jırladım endi. Mine onları endi. Ekringine biz bir 20 yıl bizge berildi iş. Biz onları bize ijadi pensiya azatalar. Hem men endi meytem tavuş bulgaç, o bit ijad o toqtarga teştüki. Men ekringine estrada jırlarına köşe başladım. Әле опера театрында эшләгәндә безнең Камал театры ачылышына Марсел Хакимович инде килде Регалеттаны карарга. Алар шул Зәңгәршәнне куярга җыйналар. Регалетта спектаклен карагач, минем гримеркага керде дә, әйдә, Зәңгәршәнгә Мәйсәрәне уйнарга кил. Син миңа ошадың, син сәхнәдә теге статичный гына басып тормыйсың, син актриса бит. Давай әйдә безгә кил дип инде менә шулай мине чакырды. Һәм мин анда 7 сезон эшләдем. Һәм әйтәсем килә, мин бик рәхмәтле андагы бийек артистларыбызга, барысы да алар мин гомумән актер ягыннан, актерлык ягыннан мин тагы да ачылдым, тагы да бик зур тәҗрибә тупладым бит инде. Сәхнәгә чыгып бер әйләнсәм генә дә, шул сәхнәнең исен иснәп, ул минем өчен бер допинг кебек инде. Шуннан да мин рәхәтлек алам. Концертларда да менә катнашам инде, Болгар радиосында, Мәйдан каналында инде, шулай тормыш дәвам итә. Сез субханалла бүген сезгә карап әйтим, тамашачыга карап әйтәм, искиткеч яхшы формада, тавышыгыз искиткеч матур формада. Үзегезне менә ничек итеп формада тотасыз? Әле кадр артында да сөйләшеп тордык. Сез мавыкмыйсыз пластик операциялар белән, мавыкмыйсыз андай әйберләр белән. Ничек итеп матурлыгыгызны саклыйсыз, ничек итеп тавышыгызны саклыйсыз, формагызны ничек саклыйсыз? Мин бит шәкертләрем белән шөгыльләнгәндә, мин бит аларга җырлап күрсәтәм. Ничек җырларга, ул фразаларны җырлап күрсәтәм. Менә шунда ул тавыш гел формада кала инде. Булай инде гәүдә ягыннан килгәндә мин иртә белән 3 километр, кайвакытны 4 километрда була йөрим. Кич белән йөрим мин. Аннары инде генетика ягыннан да шулай мин инде шулай булгандыр инде, насыйп булгандыр инде, шундый кичкенә бит инде мин ничектер менә йөргәнгә күрә бәлкем шундый форма сакланадыр инде. Пластик операциялар ясаткан юк минем. Ботокслар ясаткан юк. Хәзерге заманда ясыйлар инде төрле уколлар дисеңме, не юк инде. Мәйтәм яра. Мин матур итеп картаясым килә. Менә шул. Еллар чакыралыга, матур бәхетле таңга, йөрәк яна ашкына, исән булсын башкына. Күзләр килә дә җитә, йөрәк язларны көтә, үткән яшьлек тугайлары мине сагынып көтә. Күзләр килә дә җитә,
шиксез бик күпләрнең күңелендә, хәтта менә минем дә күңелемдә сезнең образыгыз яши, ул менә пластинка тышлыкларында, сез үзегез дә хәтерлисездер. Анда той күлмәге һәм анда шундый кара чәчле, искиткеч матур Венера Ганиева һәм ул вакытта bütün кеше Венера Ганиева кебек булырга тырышадыр, Венера Ганиева кебек күлмәк кияргә, кепка кияргә, чәч ясатырга. Анда бит сезнең һәрбер менә эстрада ягына килсәк инде, эстрадада чыккан һәрбер җырыгыз хит иде. Ул яратыгыз, той күлмәге, бигрәк тә инде зинһар өчен хөрмәт эшләреме, әйе. Бергәүзе Казан, Зәңгәр туман. Һәрберсе масштаблы, һәрберсе халык күңелендә яши торган. Мин хәтта хәтерлим, мин әле бала чага гына булсам да, ул вакытта скакалканы булай итеп кич белән концерт куеп, өйдәгеләрне утыртып, яратыгызны җырлый идек без. Һәр менә гаилә концертында анда Венера Ахатовның репертуарыннан җырлар бик күп иде. Мин куя торган концертларда. Минем җырларны җырлап үстегезме? Әйе. Һәм безнең күңелдә менә сез һаман да менә шул аклы каралы телевизордагы искиткеч матур ханым булып яшисез. Шуңа күрә бер дә алай җыерчыклар дип сез уйламагыз, күңелегезгә андый уйларны кертмәгез. Сез һаман матур һәм елдан-ел матурлана гына барасыз. Анда аша башласаң инде ул узын чәч, узын тулым сезнең бит яшь чакта, мен әйтәм, хәзер әйтергә була инде, аны без бит инде сөйләшергә килдек монда. Анда бит ул ясалмайды, монда хвостиклар без чыгадыр узын чәч. Без бит белмәйдек аны ясалмай икән, Венера Хатыны. Шуңа күрә сөйләшергә чакырдыгыз бит. Ул чын чәчем түгел, ул анда теге шундай бер куйрык иде анда чәч. Дөрестән дә менә мин белмим инде. Мин һәрбер чыгышыма әлбәттә гел әзерләнә идем. Ул яңа минем һәрбер концертта каягына чыгыш ясасам, яңа күлмәк тектерәдем мин. Мин гел затлылыкка омтылдым, зауыклыкка омтылдым. Менә үз киеме әйтәләр бит әле каршылалар артистны үз киеменнән провожает по уму дибем. Шуңа күрә мин тырыштым инде. Бүтән яктан да шундый түгәрәк булырга инде. Берәр җырның тарихын сөйләтәсе килә. Аларның күбесенең инде тарихы бик байдыр. Без Резида Хиярова, Разил Исмагилович менә зинһар өчен хөрмәт эшләреме дигән җырны иҗат иткәндә, ул рәсеме ул 1 сәгать эчендә туды ул җыр. 1 сәгать менә мин шигырьне бирдем. Миңа бирде Разил Исмагилович, мин аны Резидага бирдем. Резида миңа 1 сәгатьтән аның көен үзе уйнап, фортепианода инде үзе уйнап, телефоннан инде җырлап күрсәтте. Һәм без төннә белән инде Разил Исмагилович белән дә аның белән бергә җырлашып, менә шулай сәгать 1ләрдә без телефоннан сөйләшә торган идек. Зинһар өчен хөрмәт эшләремә үртәмәче көлемә яраттан сине түгел мине яшьлегемне шулай сагынам, шулай яратам. Ул җырны хәзер бик күп яшь башкаручылар шулай үзенең репертуарын алагымы. Мен менә күптән түгел Элвин туй күлмәген яңадан җырлады. Сез ничек карыйсыз моңа? Җырласында. Зинһар өчен хөрмәт эшләре менә Элвина җырлый. Ак пароходны минем Татьяна Ефремова җырлый. Элвин Грейт туй күлмәген җырлый. Барыбер миннән дә яхшырак җырлаучы юк. Искиткеч җавап Венера Хатыны. Сезнең күзегез яхшы күрәме? Күзләрне хәзер кулай бәядән бик яхшы табибларда дәваларга мөмкин. Операция 12 минут эчендә ясала. Зинин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан Омикрон клиникасына рәхим итегез. Тулырак һәм актуаль мәгълүмат белән omikron.ru сайтында таныша аласыз. Венера Хатовна, менә кайбер укытучылардан ишеткән бар, әгәр дә әзме күпме сәләте булса, ярылып яткан бик ачык талант булмаса да, тырышлыгы булса,
үстереп була тавышны. Бик яхшы артистлар үстереп була. Гади генә кешедән дә дигән. Сез килешәсезме моның белән? Әллә инде ул менә Аллаһ Тәгалә биргән бүләкме? Һәркемгә дә бирелми торган шундый эксклюзив әйберме ул тавыш? Бар Аллаһ Тәгаләдән яратылган шундый талантлар әйтик. Бар җырларга теләүчеләр, ләкин әйтик инде нидер сәбәпләр аркасында, бәлкем ишетү сәбәбе аркасында, бәлкем тавышының мөмкинчелекләре җитәрлек булмаган аркасындамы, әмма ләкин бик каты җырларга теләүчеләр бар, андыйлар да бар име. Менә анда инде индивидуаль рәвештә эшләргә кирәк, анда күнегүләр аркасында ул тембр, әгәр дә бераз гына мин һаман шул тембрга бәйләнәм инде, бераз булса һәм ишетү сәләте булса, нотлыга дөрес эләксә, ул баланы әлбәттә аны үстереп була, вокал ягыннан тавышын үстереп була. Мен әйтәләр, куелган тавыш һәм табигый тавыш дип. Ул куелган тавыш тырышлык нәтиҗәсе булып чыга бит инде, әйме? Табигаты белән дә куелган тавышлар очрый. Ул сирәк булса да очрый. Анда сулыш, дыхание дип әйтәбез дә, менә андый да куелган була. Һәм тавыш табигый шундый, менә шулай туучылар да бар. Менә безнең Хәйдәр Бигишев шулай ук табигый, аның ул менә ул самородок бит инде, менә ул. Аннары әлбәттә ул консерваториядә табигый тавышында, әгәр дә син аны менә белем нигезенә утыртмасаң, табигый тавышны, ул шулай ук югалырга мөмкин. Менә бик күп очраклар бар анда, менә табигатькә генә таянып, мин тавыш бар дип, ялкаулыкка алып чыгам. Мин барбер звезда дип йөрүчеләр, бер вакыт җитә шундый сәгать, һәм ул табигый, ул сиңа инде эшләми башлый. Шуңа күрә уку монда беренче урында тора. Тавышны үстереп була. Барлык күбәләкләр кебек киләдер кагынасы, килә гомер буена кемгәдер таянасы. Миндә куналыр идем, кемгәдер аклык була. Җирдә күпме җаннар йөри, иясе шатлык була. Сез әле Шаян ТВ-ның Сәйлән проектында шулай жюрида эшләдегез, әйме? Ул Шаян ТВ каналының Сәйлән балалары, алар белән дә бит без үзгәреш җыйгын оештырдык. Шаян ТВ-да үзгәреш җыйды быел булды бит ул. Опера балет театрында бик матур. Балаларны күрсәгез инде ул. Мәйтәм, менә инглиз җырларын җырлаганчы, менә үзебезнең шушы форматта аларның кылануларына карап, аларның хәрәкәтләренә, аларның үзләренең тотышларына карап, без анда шундый рәхәтлек кичердек. Менә безнең нинди талантлы балалар дип, без инде җитәкчеләр белән дә без аны карадык инде. Безнең кастинг булды бит башта, без кирәкме ул, кирәк түгелме дип инде шулай шундый ниләр белән генә икеләнүләр булган, аннары без инде әлбәттә балалар үзгәреш җиле, ул дөрестән дә алар өчен дә зур бәйрәм булды. Безнең өчен дә, әти-әниләр өчен зур бәйрәм, остазлары өчен зур бәйрәм булды. Сәйлән балаларының үзгәреш җилендә катнашу бу бик күп нәрсәне безгә ачты. Димәк, безнең сәнгатебез, мәдәниятебез, безнең киләчәгебез шундый Өметле икән әле. Өметле, әлбәттә, өметле. Гомумән Шаян ТВ-ның бик күп проектлары, миңа калсам, теге матур сүз өчен әйтмим, ихластан, әни буларак әйтәм, безнең балаларда татар теленә карата кызыксыну уята. Бик зур кызыксыну, бик зур эш эшли. Чөнки хәзер теге мәҗбүри яраттырып, мәҗбүри укыттырып кына булмый башлады балаларны, чөнки җыр аша татар теленә өйрәтү әле ул, име? Ул менә икеләтә файдалы. Җырларга өйрәтергә кирәк балаларны татарча. Яратмаган кеше яратмасын, андыйларга яну ярамый. Яратырга кирәк, фәкыйрь кебек, яратырга кирәк, сыбры
Венера хатын яраларыгызга да кагылырмын инде мин бу сүзләр белән, ләкин сезнең тормыш иптәшегез Камил абый турында сөйләшмәсәк, бүген шулай ук сезнең тулайым ачып бетерү мөмкин булмастыр дип уйлыйм мин, чөнки сез шул кадәр күп еллар иң бергә барган кешеләр име, иҗатта булдымы ул, гаилә тормышы булдымы име, шуның хәтлек матур сезнең истәлекләрегезне уку, сез социаль челтәрләрдә дә бик ишаны искә аласыз, име, бик күп җырларыгызны нәкъ менә аның белән бергә иҗат иткәнсез, яздыргансыз дип әйтүем, име, ул тавыш режиссеры булып эшләгән. Менә хәзер инде кызганычка каршы ул арабыздан китеп барды. Камил абый, сез инде яшәргә әкрен өйрәнеп тә булмыйдыр инде, шундый зур өйдә ул үзегезгә генә шулай ук күңелдәге бушлык бардыр. Ничек бүген сезнең хәлләрегез? Мине бүген эш коткара. Эш. Әлбәттә, менә зур югалту инде, әлбәттә, бу бик зур сынау булды минем өчен. Бик 2020 ел, яңа ел алды бит, 28 декабрь. 3 ел булды Камил абыйгызга. Әлбәттә, беренче ел бик авыр инде, бик авыр булды. Мине 1 ел буе сакладылар, инде бер дә калдырмадылар. Иптәш кызларым, икенче ел шул эш һаман балалар янына барам инде, институтка, алар белән аралашып, işte онытылып торасың бераз, менә 3 ел булды. Нәрсәм, әлбәттә, бер үзем инде, менә мин бүгенге көн зур иде, үзем. Кайсы пишмакка гына барсам да, анда барыбер. Аның белән барсы да бәйле, һәрбер пишмак үзенә күрә бик истәлекле минем өчен, ул бакча, аның машинасы тора, менә әйтәм, әле минем шкафта аның костюмнары эленеп тора, күлмәкләре, мин шунда шкафны ачам да, шунда башымны тыгам да, һәм иснәп торам берничә минут шунда. Әле һаман Камил абыйгыз янымда кебек, менә шундай менә кичерешләр минем нәрсә дип әйтим инде, маңа әлбәттә еләшеп булмас инде ул. Аны искә төшермәгән көн юк, сәгать юк, минут юк, чөнки өйдә булганда ул гел минем янымда кебек. Мин иртә белән менә йөргәндә, кич белән йөргәндә гел үземнең дугаларымны укыйм инде. Әйтәм, Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәребез, менә минем хәләл җефетем, сөекле яраткан ирем Әбдерахат улы Камилемне урны җәннәттә булсын, кылган дугаларыбыз кабул булсын. Бездә җәннәт бакчаларыбыздан насыйп итте, Аллаһым. Яңа шушы югалтуны кичерергә түземлек, сабырлык, көч һәм сәламәтлек бирдек. Я илаһи иллаллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ. Хәзбуналлаһ ва ни'мәл вәкил дип менә мин иртә кич шулай йөрим инде. Әтиәниләремә дә, бөтен туган тумачаларыма да шунда дәвам итеп инде, гел шулай укыйм инде. Безнең йорттан ерак түгел анда безнең мәчет. Мин нәкъ менә шул вакытта чыгам, мәчеттә азан ишетәм һәм үземнең дугаларымны җиткерәм шул вакытта. Камил абыйгыз изге кеше иде. Бик тә фәрештә иде. Бүгенге көнгә кадәр аны сагынмаган кеше юк. Вафат булган көндә дә барабыз, өйләнешкән көндә дә, менә күптән түгел булдым. Гел йөреп торам мин анда. Чәчәкләремне шунда бик карап торам инде, ул каберләрне инде янәшәдә бит Хәмдүнә, аннары Флюра Сөләйманова, аннары Разил Валиев, Фәндәс абый, Биктагиров. Мен шулай барысының янына барып, шулай дугаларымны укыйм инде. Хәзер инде шундай халәттә. Ләкин менә эш коткара. Менә хәтта ки шундый сүзләр йөргән, Камил ул Венера сыңгына матур итеп яза, бөтен матур җырларны аңа гына яздыра дигән. Ул эшеннән дә шулай идеме? Сез иҗатта да бик шундый
тыгыз элемтеде, гаиләдә дә тыгыз элемтеде булгансыз һәм шул хәтлек менә саф хисләрне озаккача саклый алгансыз. Сире нәрсәдә булды икән Венера ханым? Мин Камилгә аннан да күбрәк гашык булганмын кебек менә. Мин булдым аңа гашык. Консерваториядә укыганда мин беренче язмамны ясадым да инде күрдем мин аны. Миңа бик шундый итәгатьле, шундый тәртипле егет, шул кадәрле төскә, кыяфәткә, буйга сынга бит инде күз алмаслык бер егет бит инде ярар. Баштан уйдан чыкмый бит. Яздырдым, киттем, худсовет узды. Баштан чыкмый. Һәм әйтәм, моны ничек күрергә икән? Көн сайын мин яңа җыр өйрәнәдерим. Мөнира Хәбибуллина янына барадырым да. Һәм җыр өйрәнәдерим. 2 көн, 3 көннән мин килеп тагын язма ясыйдым. Камилне күрер өчен өйрәнәйдегез. Өйрәнәм җыр, янына барам. Өйрәнәм җыр, янына барам. Менә шулай безнең инде күрде инде минем шундый тырыш, шундый студентка икәнемне инде шундый һәм инде күрәсең инде аның да игътибарын җәлеп иткәнмендер дип уйлыйм. Ләкин ул бит янда теге тәрәзәнең теге ягында утыра, ә мин бу якта. Һәм Шамил Шәрифуллинның бер җырын мин шулай ук рояль белән инде Мөнира белән җырлыйм. Килсен минем алма бакчасына, тәмле алмаларны ашатырмын. Нәрсә шундый җыр инде. Бу миңа борылып карамасмы? Мен әйтәм, аха, бу җыр аша мин моңа флюидлар җибәрдем. Бу значит сизгәндер минем хисләремне. Менә ничектер шулай бәйләнеп китте инде. Бүгенге көнгә минем бер 300 җыр бар. Фондта, монда, дискларда. Хәзер мине яздыра. Миннән соң киләләр тагы да бөек җырчылар. Аларның җырлаулары инде күрәсең канәгатьләндермәгәндер. Үзләрен инде бәлкем канәгать булмагандыр инде Совет. Булар обкомга жалоба белән барганнар. Менә Камил Фазрахманов үзенең хатынын яхшырак яздыра безгә караганда. Ул анда риверлар бәлкем анда күрсәт итәдер, нәрсәдер ниндидер анда нәрсәдер колдовать итәдер. Камилне чакырттылар обкомга. Менә шулай сиңа килде шелтә. Чынлап торып обкомга чакырттылар шул хат обком заманы бит. Менә хатыныңны яхшырак яздырасың икән, менә анда дәрәҗәле шундый җырчылар килде сиңа менә жалоба белән. Бу тотканда әйткән, менә алар Венера кебек җырласын. Аларын да шулай яздырмын. Шулай яздыра, чөнки микрофон ул бит кышкырып җырлаган тавышларны яратмый, кышкырган тавышны яратмый. Без бит күбебез шушы кышкырып җырлауны, бу яхшы җырлау дип, форсировать итеп җырлау, ул дөрестән дә ул микрофон, ул аны кабул итми. Анда бит шундый нәзик шундый мембраналар име, ул менә нәкъ менә йомшак итеп җырлаганны кабул итеп, ул инде аннары шулай матур тавышлар яздыра инде, матур тавышлы итеп чыга инде анда, нидә магнитофон тасмасында. Менә шундый, шуңа күрә инде минем дөрестән дә менә тавыш йомшаклыгы ул микрофонга бик җайлы гына. Мин Камил тоже шулай ук әйтә торган, син анда да кычкырып җырлама ди. Бит опера җырчысы инде, син кешенең колагына җырлаган кебек кенә йомшак кына итеп җырлады. Менә мин шуны үзләштердем дә. Һәм инде мен шулай, ул да бит сәнгать, ул бит микрофонга гомумән студияларда яздыру тавышны, ул бит сәнгать, ул зур сәнгать. Анда аның үзенең нечкәлекләре бар, анда хитрыслары бар дип әйтәм инде. Шулай. Булды шундый хәлләр. Мин сагынам узын кышларыңны, күңелемә күчә бураны. Бураннарда сине эзли, мен урадым Казан урамы. Мин Казанда сине эзләп таптым, мин Казанда бәхет юрадым.
бит Венера хатыны шул кадәр яшьлегегездә, сез хәзер дә бик шибәр, ләкин яшьлегегездә сез искиткеч шундый зәвыклы, шибәр, сезгә гашыйк кешеләр күп булгандыр. Камил абый көнләшми идеме? Юк. Һаман да сезне шулай Мин көнләшәдер матур идем. итеп, сез көнләшә Мин идегез. көнләшәдер Камила. Бераз караса мин көнләшәдер. Мин күбрәк ул белмим, ул көнләшмәде, юк. Ул көнләшсә бәлки сез Мин шулай сәбәп матур да бирмәйдерим. була Мин алмагыз. сәбәп бирмәйдерим. Күбрәк мин көнләшәдер. Ай, Камила абыягыз ул бик тыныч иде. Мин кызыкканлы, мин шуны ничектер кайбер вакытны кабынып китәдер инде ул бер сүз дәшмәйдер. Шуның белән мин тынычланадыр. Гомер буе яшәгән Камилымны 3 сәгатьтә югалттым дип язган идегез сез. Әйе. Социаль челтәрегездә һәм бу сезнең өчен бик авыр югалту булды инде. Сәгать 3-тә телефоннан сөйләштек. Мин эштән кайтам ди. Мин дә эштән кайтам. Хәзер дусларыма гына киреп чыгам диде дә, менә шул булды. Соңгы сүзе. Уйлап та карадым, әйтәм, әллә сатырга микән, әллә сатмаска микән? Юк, мин әйтәм, йөрәгем түзмәс. Ничек тә булса, картаерга инде, лаерга, шушы йортта инде һәм түзмәсем. Сатмыйм, башта сатам дип уйлаган идем, аннан мен юк әйтәм, сатмыйм. Камил истәлеге. Истәлек, әлбәттә, истәлек. Бик кадерле минем өчен бу йорт. Шулай. Венера хатыны җырлатасы килә бит инде сезгә. Инде бергә яратыгыз туган илебезне, яратыгыз туган телебезне, бер нигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый, бер нигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Ура! Бик зур рәхмәт. Сез сөйләшергә вакыт тапшыруын карадыгыз. Безнең иҗат төркеме сезгә тирән рәхмәтләрен белдереп бүгенгә саубуллашып тора. Исән-имин булыгыз, үзегезне һәм тормышны яратып яшәгез. Бер атнадан Яңа гасыр телеканалында күрешәбез.